бик шат күрергә. Бүген монда ширек финал Татар КВН лигасы. Әйдә Шаярт 3-нче өлеш. Хәерле кич. Елмаю гомерне озынайта. Безнең тапшыруны карасагыз, мәңге яшәрсез. Әйдә Шаярт Татар КВН лигасы. Ширек финал. Һәм инде әлбәттә biz бүген безнең командалар белән танышабыз. Иң алсу кызлар Зеленский юлынан барырга булдык диләр. Алсу, Арча районы. 13 ел буе КВН уйнаганнан соң өлкән юмор сөючеләр яңа команда җыя. Кырмыска исеме Мәтрәй авыл командасында күптәннән була. Муслим командасы үзе бәләкәй, үзе яшь, үзе ут булгач, Кырмыска дип кушырга булалар. Муслим Кырмыскасы, Муслим районы. Фестивальда ул үзе иде. Эзләп йөрде бармакларын. Тапканмы, юкмы, сәламләү бәйгесендә күрербез. 5 бармак, Мамадыш! Понаехали Мәскәү Татар КВН лигасының җыелма командасы. Барысы да татарча начар сөйләшә. Күбесенчә Нижгарча. Понаехали Мәскәү шәһәре. Шаяртучылар бик нык әзерләнде. Һәрбер команда ярым финалга чыгарга тели. Анда чыгар өчен аларга 2 конкурста максималь итеп елмая торган смайликлар җыярга кирәк. Менә жюри әгъзалары күрсәтә, берсе елмая, берсе моңсу. Кемдә алар иң күбе була, шулар ярым финалга уза. Һәрбер уендан 2 команда. Һәрбер уенда 2 бәйге. Сәламләү һәм импровизация. Ярый, башлап җибәрәбез. Әйе. Һәм инде кем моны хәл итә безнең жюри әгъзалары? Татар КВН лигасына нигез салучы безнең символыбыз Фәридә Якуповна. Biz Әйдә Шаярт проектын интернетта да күрсәтәчәкбез. Һәм безгә анда булышачак Татарстанның иң оста Instagram блогеры Татар Малай, иң беренче Instagram блогеры. Киләсе жюри әгъзасына карасаң, менә Әйдә Шаяртта Таркан утыра диярсең. Мыйклары, сакаллары. Якынрак килеп карасаң, Айваз Садыров икән. Айваз Садыров, Татар радиосы, баш мөхәррире. Киләсе жюри әгъзасын бу уенга чакырыр өчен башта аның хатынына шалтыратырга туры килде. Ләйсән Кыймаева рөхсәт бирде, шуңа күрә алмында Булат Байрамов. Легендар татарча юморист, егетләрен сүз белән, кызларны кытыклап көлдерә Алмаз Хәмзин. Жюри әгъзалары, ничек кәефләр? Берәр сүз командаларга әйтегез әле, зинһар өчен. Менә Булат, әйдә менә синнән башлыйк. Шәп шаяртыгыз, яме. Карагыз аны. Каушамагыз. Менә дигән кызлар, егетләр чыкты каршыга. Сездән менә дигән уен көтәбез. Мин сезне бөтенегезне яратам. Командалар арасында Арча бар дип беләм, шуңа күрә матур уен көтәм. Арчадан гына түгел, әлбәттә, барлык командалардан. Рәхмәт бик зур, жюри әгъзалары, командалар. Традиция буенча без булдырабыз. Һәм инде бөтен командаларны сәхнә артына озатабыз. Һәм башлап җибәрәбез. Беренче бәйге безнең сәламләү.
Ләкин без моны әзерәк котлауландырдык. Командалар видеореклама күрсәтергә тиеш. Ул аларның районына, төбәгенә яки аларда эшләнә торган продуктка багышлана. Менә шундый сәламләү, аннары соң инде традицион сәламләү карап үтәбез. Командалар әзерләнгән вакытта мин әзерәк оештыручылар турында әйтеп китәм. Әйдә Шаяр ШТК Татар лигасының оештыручылары, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Татарстан Республикасының ШТК оешмасы һәм Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Барлык оештыручыларга зур рәхмәт. Команда әзер. Каршы алабыз. Орша районы Алсу КВН командасы. Кызлар, сәлам. Сәмсез. Бу ширек финалдан нәрсә көтәсез? Без көтәбез, әлбәттә, яхшы чыгыш һәм бик күп смайликлар. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтне белдерәбез үзебезнең районыбызның администрациясына һәм укыган Орша педагогик коллективыбызга. Бик яхшы. Әфәрин кызлар, әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Алга! Орша! Ул иң яхшы төзелеш материалы. Ул һәр вакыт кул астында. Балалар өчен бу иң чыдам уенчык. Көтмәгәндә повестка килсә, ул сине чакырылыштан коткара. Аның белән һәр вакыт күңелле. Матурым, сиңа мин пешергән ризыгым ошыймы? Ул сине бер кайчанда яманламый. Синнән барысы да була. Төшенкелеккә бирелгәндә, ул сиңа яңа илһам чыганагын аша. Аның белән син үзеңне ышанычлы хис итәсең. Тормышта төрле авырлыклар булырга мөмкин. Аларның шишелеше бер, арыша кирпеше. Бер кирпеш, 1000 шишелеш. Берне генә булса да ал, барыбер кирәге чыгачак. Каршы алыгыз, сәхнәдә Алсу КВН командасы. Исәнмесез? Сезнең каршыгызда Орша педагогик коллективының Алсу КВН командасы. Гафу итегез. Бу Назлы гөл. Күргәнегезчә, ул үзенчәлекле. Син нәрсәгә артың белән бастың? Ник узган уендагы кебек арт белән чыкмыйбызмыни? Беренче уенда арт белән чыкканга 4 калдык та инде. Нишләп алай? Егетләргә шуның хәтле чыгыш ошады. Хәтта Алисаны кияүгә дә чакырдылар. Еме. Нишлисез сез? Ник безнең дә кияүгә чыгасыбыз килә? Борылыгыз әле. Жюрида хөрмәтле кешеләр утыра. Менә Фәрида Пайташтабанова, Алмаз абый Хәмзин, Айваз Садыров. О! Тагын нәрсәгә борылдыгыз инде? Ник Айваз өйләнмәгән бит? Так, кызлар, җыелыгыз әле. Безнең ярым финалга үтәсе бар. Так, бездә нәрсә бар соң? Мин җиңәр өчен Хәбиб Нурмагомедовны чакырдым. Нәрсәгә? Аның бөтенләй җиңелгәне юк. О, алайса без ярым финалда. Назлы гел бас әле урыныңа. Кызлар, без үз көчебез белән җиңәчәкбез. Аның өчен бездә нәрсә бар? Миндә җыр бар. Игълан итегез. Җырлый, менә бу. Гади генә түгел, минем сөйгән ярым, хезмәт итмәс өчен Әлфия ул хәзер. Гүзәл, син тагын да начаррак җырлый алмадыңмы? Хәзер җырлыйм. Мин бәрәңге син көрәк, казып ал мине тизрәк.
Талчык каткан. Так, стоп. Гүзәл, сәхнәдә моның хәтле тузга язмаган җырларга ярыймы ни? Нишләп миңа ярамый, әле Ленар яшенгә ярый. Ләйлә, синең анда Нияз белән хәлләр ничек? Әйбәт, әйбәт. Но менә Алмаз белән күрешергә авыррак. Әбәү, Ләйлә, сине дә кияүгә чакырсалар, ярым финалга өчәү генә калабызмы ни? Тукта әле. Менә мин кияүдә, АКВНда уйныймыш. Ник синең ирең төрмәдә бит ул? Ирең төрмәдә эшлиме ни? Эше шуның хәтле катлаулы. Хәтта өйдә дә кайтып кермәй. Мин алай теләмим. Минем КВН уйныйсым килә. Айваз, гафу ит. Син кызларны ишеттең. Кызлар, яңалык, яңа iPhone чыккан. Әйе, 3 камералы. 3? Ник без хәзер 4 фотога төшә алмыйбызмы ни? Назлыгөл, борчылма. Бер камерага берничә кеше төшә ала бит инде. Алайса икесен сатырбыз. Назлыгын. Мондый җүләр сүзне син генә әйтә ала идең. Монда яраксыз телефонны син генә ала аласың. Белгәнегезчә, без булачак укытучылар. Назлыгөлдән нинди укытучы чыксын инде? Тарих укытучысы? Тарих ул история. Минем Инстаграмда историяларым шуны хәтле күп. Менә бүген иртәгә Ярар, аңлашылды. Назлыгөл Габдулхаевна безгә бүген тарих буламы ул? Әйе, 3нче дәрестә. Ярар, алайса. Назлыгөл, булар кемнәр? Минем 9нчы сыйныф укучыларым. Шундый зурма? Әйе, инде 6нчы ел китте. Тарих фәненнән имтихан тапшыра алмый йөриләр. Назлыгөл, алар мәктәпне тәмамлый алалармы соң? Тәмамлыйлар, алар бик акыллы. Үзем шикелле. Әйдә тикшереп карыйк әле, балаларны нәрсәгә өйрәтәсең икән? 1961 елның 12 апрелендә нәрсә булган? Минем әти туган? Юк инде. Чынлап әйтәм, паспортын күрсәтимме? Büyük Кытай сынасына ничә ел? Күп түгелдер. Кытайда ясалган әйберләр озакка чыдамый. СССР турында нәрсә әйтә аласың? Бик тәмле арзан мороженое. Әмма тиз тарала. Назлыгөл, һәм иң мөһим сорау. Син нәрсәгә тарих укытырга булдың? Чөнки тарихын белмәгәннең киләчәге юк. Күпме кала, киләчәксез калды. Соңыннан жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәсебез килә. Безнең киләчәк сезнең кулларда. Сезнең балаларыгызның киләчәге безнең кулларда. Әйе, менә шулай бер-беребезне кул белән тоткалашып яшик инде. Назлыгөл! Сезнең каршыгызда Арча педагогик көллиятенең Алсу КВН командасы иде. Алсу КВН командасы Арча районы. Жюри әгъзаларына карыйбыз. Булат елмая, Алмазова елмая. Барысы да елмая торган смайлы куйдылар. Менә бик зур рәхмәт. Үземдәген бик шат. Бер-ике сүз. Рәхмәт. Айваз, әйдә синнән. Син бит инде барыбер теге. Арчага тип әйтәсең киләме? Әле шуңа өстәп Арча педкөллиятендә укыдым да әле мин. Әлбәттә. Шуңа күрә менә шушы мин укыган көллиятта шундый акыллы, шибәр һәм юмор хисле
Кызлар укуы, эшләве. Сез укыйсызмы, эшлисезме кияүдә дидегез? Укыйбыз, мен эшләрем, это образ. Ну кияүдә ушыймы? Укуы мине бик шатландыра. Рәхмәт, кызлар. Рәхмәт бик зур кызларга. Рәхмәт бик зур. Бик әйбәт башлап җибәрдек. Дәвам итик шулай. Киләсе команда инде Татарстанның теге ягынан килде, әйме? Ул әлбәттә Мөслим районы, Мөслим Кырмыскасы. Сәлам, егетләр, кызлар. Бу уеннан нәрсә көтәсез? Biz oyundan tamaşaçının ауганчы килүен һәм безне мәңгелеккә истә калдыруын көтәбез. Бик яхшы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Без рәхмәтебезне белдерәсебез килә Муллин Рамил Хәмзә улына. Аңа бик зур рәхмәт. Һәм алга! Мөслим продукт тәкъдим итә. Мөслим бармагы дамские пальчики. Ничек ясаласың ул? Бик гади. Кисәбез, җәябез, мончибыз һәм ил буйлап таратабыз. Мөслим бармагы кирәк булса, Мөслимгә кайтыгыз. Сәлам Татарстан! Сәлам Казан! Ишек, Наил кая? Ха-ха-ха, бик кызык. Әнә ишек көлә. Наил кая? Нәрсә? Җитте егетләр. Наил, эшеңне башкар. Сез беләсезме? Нигә без бүләкне Булат абый Байрамовка бирергә булдык? Чөнки ул Мөслим кияүе. Булат абый, әгәр дә без җиңсәк, сезнең тормышыгыз яхшы булачак. Аңладыгызмы? Аңламады бугай. Булат, беләсеңме? Әгәр дә менә бүген шушы команда җиңеп чыкса, синең тормышың тагын да яхшырачак. Ант итәм. Рәхмәт Ләйсән апа. Uzun sözün kıskası, biz Müslüm Kırmızısı. Bu ailede bulgan hal. Tek, mını mında koyasın, mının uranımında, eminsın mında koyasın. Buldu bütüne bir de huzurunda. Şınlap mı? Gafu itma turun. Mine hazır barsı da huzurunda. Zaman şehirler internette Tinder aşağı tanışalar. Müslümde o Tinder sürpriz diye atala. Motoruna bulsun idin de zinkarşın. Motoruna bulsun idi. Atsan soğusunu iske çırgan sayın. Mongoydan tir bere. Oo, şiberike. Şiberike. Yıraktan. Selam. Senin nickname tege kısık gözlü matır psi tugul mu? Miyav. Min tege kızgan kirpi 2005 bulam. Ya, yüzünü kursatasın mı? Olay! Kişi bir kızla buldozer tapta digenler ye. Sen beni yol. Yok, bizandım günemi. Bizandık da biliyale.
да, біз сізні яқын еттіріп көрәбіз. Нойл, нишләп сен бұлай киіндің? Наил түгел. Наил Радикович. Һәм мин депутат. Нинди депутат сен бит ақмақ? Яра қызлар, бәйләмәгізімді аңа. О бит депутат бұлырға мешать етмей. Лучше айдағыз аңа бұлышық. О бит мүслімді көтереші. Ей, дұрыс. Наил Радикович, біздің сізге бір-екі сұрау бар еді. Власть кімде бұлырға тиеш? Миндә. О, дұрыс. Асфальтта кімде солабыз? Миндә. О, дұрыс. Қолса? Сезгә. О, дұрыс. Ақша кімде? Миндә. Қолса? Қалмаяшақ. Құрметлі тамашашылар, өзіңіздің тауышығызны Наил Радиковичқа беріңіз. Чөнки хуже уже не будет. Наил Хафизов! Киләшек! Һәм китәшек! Uzun sözün kıskası, biz Müslüm kırmızısı. Bizi Müslümler kemikenli bilsinler. Hükken şaptan izin kaldırıp atmalar istesinler. Энерджайзер, энергия. Müslüm Kırmızıkası, Müslüm rayonu. Yılmayabız. Oyvaz da yılmaya. Barысы да yılmaydır asmaylıklar. Күрә торып, Булатның тормышын харап итеп булмый бит инде. Молодцы, молодец апайым. Молодцы апайлар. Булдырасыз. Булатның қазір тұрмышы өзгәрә тағында, әбәтірәк. О, сиңа берділер мені аны. Қарары. Биттамрай бір ол. Bu komandanın kileşegi zor. İki tipaj var. Ana kırıydağısı, hem bu kırıydan ikincisi. Rahmet jigitler, kızlar. Rahmat bek zor. Құтлыйбыз сізні. Неше яшсың а? 14. Қарар сен ана. Менің ұлы қызыма да 14 тұл абайым. Кабайым біткәш кірірсің, жама. Сөйлешірбіз. Афарин, рахмат сізге. Давам етеміз. Келесі команда Мамадыш шәһәрі. 5 бармақ қаршы алабыз. Хәлләр ничек? Хәлләр шәп, яхшылардан. Бу ширек финалдан нәрсә көтәсең? Бу ширек финалдан полуфинал көтәм. Ярый, рәхмәтләреңне кемгә белдерәсең, Ренар? Инде рәхмәтләрне беренче ратта белдерәсебез килә безнең Мамадыш районы җитәкчесенә Анатолий Петрович Ивановка, һәм менә шулай ук отдел культура җитәкчесенә Степан Петрович Спиридоновка. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Ярый, әйдә, уңышлар, кыздырабызмы бүген сәхнәне? Кадерле дуслар, сез беләсезме, Мамадышта иң бәхетле кешеләр яшәгәнен. Әле кешеләрне түгел, бездә иң бәхетле сыерлар яши. Тик бездә генә сыерларның киләчәге бар. Ул әлбәттә Рифат Мотигуллинның колбаса заводы. Мотигуллин колбаса заводы. Һәрбер сыер үз урынында. Ә инде Мамадышның иң төп продукциясе Мамадышның спирт заводы. Хөрмәтле тамашачы, киләсе чыгышта барлык алка трюкларны профессиональ Мамадышлар күрсәтәләр. Алдан ук кисәтәбез. Бөрек бу трюкларны өйдә кабатлый күрмәгез. Кадерле дуслар, сезнең алдыгызда Мамадышлар. Сез Мамадышлар турында бик аз беләсез. Но без сезнең турында бөтен нәрсәне беләбез. Вот менә син күлергә килдеңме? Әйе. Но сез Мамадыш турында бер фактны белмисез. Хәзер мин сезгә аңлатып китәм. Китеп. Мамадыш. Бик күп алкоголик. Салам дуслар. Кадерле дуслар, сезнең каршыгызда Мамадышның бош бармак КВН командасы. Юк, сез ялгыш ишетмәдегез. Дөрестән дә мин команда үзем генә. Просто калган майларым китте. Кем эшкә, кем хатыны белән ялга, кем запойга. Короче, кем запойда шул сәхнәдә.
Просто мен Мамадышта 0,5 ставкаға ішлем. Кім 0,5 бере, мен бүтін нәрсе ішлеп берем. Әдір үстінде әйткені қадір достарымна, әйді шояртның фестиваліннан өткеш, меңа санаторийға путевка берділер. Анда все включено. ФГДС, бүйірлеріні, почкаларыны ясадылар. Короче, КВН нәрсен алды бүтінісін қойдарды. Қадір достар, ені мен көріп тұрам, мұнда миниатюрсы бір нешіктен болмай. Біздің бірінші миниатюра. Келешекте мұндай әбилер болашақ. Яңа iPhone, шиқолсыз. Ешлер. Фәрида, сен нені шиқол? Әменеке Фәрид ашыннан сыңа, Қазір қадір достар, енді көзлеріңізден көрініп тұра, сізге зарядка ясарға керек. Қазір тек отырмайбыз, бүтініміз қабатлайбыз мен артта. Сіз әзір ме? Кеттік. Мен зарядка алдым, давам етеміз достар! Қадір достар, енді Шираттағы миниатюра. Әйдәгіз, қорап кетек, әбиге онығы ЖК телевизор алып қайтқан. Міне әбей сеңа ЖК телевизор еме. Міне пульті да шындай еме. Кетті мен ішкі ашығам, өзің қора еркен әбей әме. ЖК телевизор. Пульт. Шиқолсыз. Ешлер. Қадір достар, ені көбігіз білмейдір, но UFC-да бірінші Тотар Малайдан суғышаның есімі Ринат Фахреддинов. Әйдәгіз, аның суғышын қорақ бетек. Бәй, мен Тотар. Біз бұлайдан әз, бізге сұры қарамай. Тіліне түшеттің. Сеңа да Тотар тілі шамай, келелі мұнда. Қадір достар, әйде қорап кетек. Әйде шояртыны Рамил Агдеев орына Фәрида Якубын олып барсан әсі болыр я. Микрофон. Шиқолтсыз. Ешлер. Қадір достар, Шираттағы миниатюра. Әйдегі қорап кетек. Ауылда бәрәңгіні ең оқырғы оғымшы ғойлап бар. Yok Fərid, bulay bolmay. Qora kürsülərinə. Ana, avqustda qaldılar. Halimlərinə edeyim mən. Birinci mayda oturtdular, 9-cu mayda oldular. Yok, bulay buradan kütünü qotarıb, axırdan qalmayız. Kişi vaxtını da alabız. Anladın mı? Da degin. Net. Hem қадір достар, нәсетесі келе ұзақтан. Біз 6 ел бойы шығыш ясыйбыз. Hem біз сіздің бек нық яратабыз. Hem енді, міне бұл даңын сіздің ярату бізге даңын нақшылай қоғыладыр. Сіздің үшін 6 ел бойы яратып шығыш ясый 5 бармақ вен командасы. Рахмет, достар. Мамадыш шәһәре 5 бармақ КВН командасы. Бұл енді біздің бош бармақ. Нинди нәтиже қоясыз? Елмаябыз, елмаябыз, елмаябыз. Һәм 2000 су смайл. Менә шулай тіріп келіп шықты. Бір-екі сөз. Болат, нишләп 1000 су смайл қойдың? Барма? Әгерде бірінші болып шығыш жасаған болса, бәлкім, менен елмая тұрған смай болған болар екебек. Башқа командалар фонында да мен қарим
нәрседер жетіп жетмей кебек һәм менә шул. Аңладык. Мин аларныкын да белмим, алар өчен әйтә алмыйм, конечно. Yok, миңа калса булат. Белмим, син әле бу командаларның уеннарын күргән бар идеме, юкмы? Алар моңа кадәр уйнаган командалар фонында бәлки ул чыннан да аерыладыр һәм аларның калыбында хәзер кабул ителми. Ләкин абстракцияләнеп карасак, әлеге команда әлбәттә инде менә мин үземнең билгене куйдым. Ленар, рәхмәт бик зур. Биш бармак, Мамадыш. Безнең әле импровизация бар, шуңа күрә кайгырма. Дәвам итәбез, дусларыбыз. Һәм инде безнең иң ерактан килгән команда Мәскәү шәһәреннән Понаехали КВН командасы каршы алабыз. Бу ширек финалдан нәрсә көтәсез? Акча. Ага, син акча көтәсең, а син? Акча. Аңлашылды. А ты что ждешь от 1/4? Шаярт. Вот, наконец-то. Ярый, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Рәхмәтебезне белдерәбез Мәскәү шәһәре милли мәдәни оешмасының җитәкчесенә Фарисов Фарид Фарис улына. Бик зур рәхмәт, Фарид Фарисович. Бик яхшы, афәрин егетләр, кызлар. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Теге Мәскәүчә, әйме? Әлбәттә. Әһей, киттек. Мәскәүне рекламировать итәргә кирәк түгел. Аны былай да бөтен кеше белә. Казанлылар Мәскәү турында нәрсә уйлый микән? Киттек урамнарга. Кемгә дә эше юк. Анда берничә семья гына фермер, менә 2 фермермы? Эшләре юк, зарплаталары юк. А так, наверное, яшиләр бик әйбәт алар хәзер. Животныйлар. Правительство наше. Правительство. Сразу. Конечно, любимые. Республика целая. Кайнар су белән, наверное. Кайнар су? У меня друзья просто учатся. Там, наверное, больше холодно. Больше кого? Холодно очень, да. Указ чыгаратырга шәһәр дип. Безне рекламировать итәргә кирәк түгел. Бездән көләргә кирәк. Ассаламу алейкум, Казан! Дуслар, без Мәскәүдән КВН Понаехали. Нишләп бакырасың? Алмаз Хамзин жюрида, бәлки ул ишетми, шуңа күрә салам, Казан! Дуслар, без әлбәттә Мәскәүдән, менә Юлия Мәскәүдән, Динар Мәскәүдән, мин. Син бит Сабадан. Сабадан синең какое отношение Мәскәүгә? Минем бик зур отношение бар Мәскәүгә, чөнки минем бабушка Иван Грозный белән прапорщик иде. Аңа хәтле минем бабушка Юрий Долгорукийга әйткән. Менә монда Мәскәүне төзә. Аңа хәтле минем бабушка маймыл булган. Җитте Наил, Мәскәү Понаехали командасы башлыйбыз. Башлап җибәрәбез, дуслар. Беренче миниатюра ул да булса ир-ат педикюр салонында булган хәл. Ай! Гафу итегез. Җитте инде. Гафу итегез инде. Син нәрсә аңламадың әле? Нәрсә? Әйдә урамга кирешеп сикҗам җанышам. Көз җиткәч, кызлар урманда фотосессия ясарга ярата. Карап үтик. Матурым, мин арадым. Арды ул. Балдагыңны югалткансың икән. Эзләй дә хәзер яфраклар арасында. Эзләй дә бар. Дуслар, бәләкәй чакта кер жуу машинасы эшләгәндә барыбыз да караган бардыр, әймегез? Хамидәгез инде хәзер балачакка кайтып алыйк. Земля в иллюминаторе видна. Улым, мин кайттым. Энекәшең кайда? Как сын грустит о матери, грустим мы о Дуслар, гадәттәгечә авыл егетләре клубта бийми. Һәммә дә ләкин авылга шәһәр кызы кайтса,
Ул егеттерді бүтінней танып болмай. Still doing that shit. Better play that sax. Give it to me. Һәм инде ахырдан нәрсә әйтәсе килә. Берсен генә әйткәндә, без Алмаз Хамзин токмакларын тыңлап үстек. Илназ Сафиновның җырларын тыңлап без беренче тапкыр үбештек. Фәридә Якуповна безне рухландырып, без КВН уйный башладык. Булат Байрамов туйлар алып бара. Һәм Ләйсән Кибаевның ире Мәскәү, понаехали командасы. Без Казанны нык сагынабыз. Понаехали КВН командасы Мәскәү шәһәре. Бүтін иқтибар жюри әгъзаларына Фәридә Якуповна һәр вакыт елмая, Татар малай елмая. Булат Байрамов махсус смайл, Айваз Садыров махсус смайл. Һәм инде Алмаз абый сездән интрига. Шоуы күбрәк булды. Соңыннан әгәрдә Булат турында әйтмәгән булсалар, моны күтәрмәйдер идем. Менә бит. Һәрбер мәзәк. Мәскәү, сездән күбрәк көттем. Беләм бит инде мин сезнең ничек уйнаганыгызны. Булдыра аласыз бит. Әле алда импровизация бар. Әйдәгез. Әйдәгез көтәбез импровизацияны, Айваз. Шуннан да менә шул актерлык осталыгы әлеге команданың югары, ләкин менә бу чыгышыгызда юмор җитеп бетмәде. Күбрәк менә тартып чыгардыгыз актерлык осталыгы белән. Шуңа күрә генә гадел булсын өчен генә елмаюсыз смайлы куярга туры килде. Ярый, рәхмәт фикерегез өчен. Егетләр, сәхнә артына китегез, импровизация алда. Менә шулай иттереп безнең сәламләү бәйгесе ахырына якынлашты, тәмам. Һәм инде без импровизациягә күчәбез. Барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз. Безнең импровизация ике өлештән тора. Беренче өлеше аның инде экран белән бәйле. Без Инстаграмда, без татар йолдызларының Инстаграмыннан фото сүрәтләр алдык. Һәм инде аларны экранга күрсәтәбез. Һәм безнең командалар шул фото сүрәтләргә кызыклы комментарийлар әйтергә тиеш. Башлап җибәрәбез. Импровизация. Киттек. Беренче фото сүрәт. Мәскәү. Айваз абый, землявали латри. Тагын актерлык остасы. Мамадыш. Кадерле дуслар, хәзер инде сезнең белән хәерле иртә Австралия тапшыруы. Давам итәбез. Муслим районы. Уян татар. Варенье тәмле иде. Так, Мамадыш. Хәтя юк. Оршакан баласы. Мәскәү. Айваз Садыров Мамадышта қонақта, миңа башка салмағыз. Әйдәгез давам итәбез. Икенче фото сүрәтне студияга
Aha, mene. Мәскәү. Дусларым, сәткіларым. Алсу КВН командасы. Интернет бүтін жерде де тұтмай. Қай вақыт ақшаны шулай ешлесі туры келе. Муслим Қырмызқасы. Сізге тигіздің рубашқысы да келіше екен. Ярый, Мәскәү. Татар малай, кәкәй малай. Үшінші фотосурет. İqtibar ekranға үшінші фотосурет. Элвин Грей Турцияда ялытканда бір яғы біләң не отқан бұғай. Мамадыш. Башқұрстан білен Татарстан границасы. Алсу. Элвин, сойлайынды өзіңнен енді түсті бұлғаныңны. Міне. Ойбасқа бек шады бұл, мәсек. Муслим. Қарағыз әлі, құрау соққан бұғайыны. Мамадыш. Элвин Грей Қозанда, һәм Мамадышта. Алсу. Әлі мені фотоға чөбілмей деп айталар. Ярый, тағым бар ма вариантлар? Бігірек көп вариант бересіз. Ноил, давай, жги. Маның точно келешегі yok. Сайлағыз, Ноилні. Давам етеміз. Дүртінші фотосуретні көрсетігіз бізге. Аха. Міне бит. Әйдәгіз, башта Муслим. Болат абай ауызығызын ябығыз енді, шыбын кіріп кете бейді. Бұл Сафирин үшін корпоратив алып барам. Мәскәу. Булат Байрамов Лейсән үпкәләгәч шулай үйгә кайта. Шулайдыр. Так, болды бұғай. Тағым бар ма біздің фотосуретлер? Біреу. Тағым біреу, әйдәгіз қорық. Аха, міне. Мамадыш. Мен яратам сені. Динар, Мәскәу. Қонақта татар малайдан соң хоть нәрсәдір қалды. Шерік финал. Мамадыш. Еш қатын ас пішірі. Так, бар ма тағым вариантлар, достар? Вариантлар тәмам. Шуңа көрә әйдәгіз импровизацияның икенші үлішіне көшәбіз. Командалар мұндарақ. Жюри әғзалары сізден бірнеше сұрау. Кімнен башлайбыз? Булат Байрамов. Енді бүгін теге хатын турында да көп сөйленді. Әйдәгіз хатынны қалдырып тұрайық та тещаға көшейік. Тизден тещаның туған күні. Шынлап әйті. Шынлап. Нәрсе бүләк етірге? Брат. Мамадыш. Тещаның туған күні. Намазда емі ол, сразу әйті. Нәрсе бүләк етірге? Ұнық. Ұнық? Күбішілді аның. Сен балай ұнық дейіп әйтсен әлі. Муслим Қырмызқасы. Апайым бір нәрсе айтайын да. Нәрсе бүләк етірге тещаға? Бір-екі тыныш күн. Так, ярый, тағым бір сұрау. Әйдәгіз тағым бір сұрау. Мен нендей кіші? Нәрсе? Мен нендей кіші? Мен нендей кіші? Ярый, қазір білеміз. Біләсім келе өзім нендей кіші екеніне. Әйдәгіз, бірер жауап. Қай бір командадан бір жауап. Мен нендей кіші? О, пляж. Это преимущество. Бірігізде де yok. Мен нендей кішіні кәш? Мәзге қорап тұрам да енді сіз өгіз сақлаушыға да шаған.
Молодец, біле. Müslüm Kırmızkası buldu mu? Özler yaşkına koyran. Elleniler bileler. Alkışlar Almaz Hamzini bik heybet, bik matur sırov buldum. Biz indi kuşebez hazır beylerge, atsenkalarga, smayliklarga, komandalarga improvizasiya üçün nindi smile koyabız, başlap jiberabız. Müslüm rayonu, Müslüm Kırmızkası komandası. Yılmayabız, hem yılmayabız. Dostlar, Müslüm Kırmızkası komandası. Turdan tura yarım finalga öte. Kutluybuz. Davam etebez. Bizning Mamadышның 3 yılmadırgan smaylik var idi. Hazır improvizasiya üçün. Dağın bişev. 8. Davam etebez. Мәскәү шәһәре. Сезнең дәгән 3 yılmadırgan smaylik var idi. Hazır 4. 7. Yılmadırgan smaylik. Һәм инде Алсуковая командасы. Орша районы. Yılmayabız. Barысы да yılmaya. Алсу командасы. Орша районы. Турыдан туры ярым финалга өтә. Кутлыйбыз аларны. Һәм инде хөрмәтле жюри әгъзалары. Тагын бер сорау. Безнең ярым финалга 6 команда үтте. Безгә кирәк 8 команда. Тагын нинди 2 команданы без алабыз. Бүтән 3 өлешне карап нәтиҗә ясарга кирәк. Кемне алабыз? Тагын 2 команданы алабыз ярым финалга. Итак, жюри әгъзалары, кемне алабыз? 2 команда. Дөресен әйткәндә, бик менә 2 генә минут сораганнар иде, бездә безнең 5 минут сөйләштек, чөнки командалар арасыннан авыр булды безгә сайларга. Җиңүчене мин хәзер бер команда исемен әйтермен, аннан соң Булат әйтер. Мамадыш уза. Мамадыш, ярым финал. Котлыйбыз. Мамадыш узганын мин әйтергә тиеш булганмындыр инде аны. Һәм безнең монда икенче команда өчен кискен бәхәс туды. Тавышлар бүленде. Без башка чирек финалларында искә төшердек. Ләкин тавышлар шулай билгеләнде. Без инде күбрәк тавышны безнең менә жюри әгъзалары бирделәр. Мәскәү командасы. Шулай ук ярым финалга Мәскәү Понаехали командасы үтте. Кадерле тамашачы, шуның белән безнең чирек финал ахырына якынлашты. Тамам, без сезне яратабыз. Ярым финалда күрешәбез. Сау булыгыз!